Язмыш безгә шатлыклы көннәр һәм бәйрәмнәр белән бергә югалту һәм кайгыларны да аралаштырып бирә. Эфирда Хәтер рубрикасы. Редакциябызга килгән Хәтер хатын укып үтәбез. Бүгенге тапшыруда Нәсиха Исхак кызы Исхакованы искә алабыз. Югары Яркәй авылында яшәгән кадерле тормыш иптәшем, яраткан әнием. Нәсиха Исхак кызы Исхакова зур һәм авыр тормыш юлы үтте. Яңа айы урта, каенлык төп мәктәпләрендә белем алганнан соң, Бөрі педагогия институтында укып, һөнәри эшчәнлеген Илеш 7 еллык мәктәбендә башлый. Эшләгән чорында Татарстан Республикасының Алабуга педагогия институтын читтән торып тамамлый. Безнең әниебез сабыр холыклы, тыйнак булды. Ишкар, Түбән Ширкүл, Иске Кыргыз, Яңа Аю, Югары Яркәйдәге беренче урта, 8 еллык мәктәпләрдә укучыларны туган телдә укырга һәм язарга өйрәтте. Ул хаклы ялга чыкканчы, сайлаган һөнәренә тугры булып калды. Югары Яркәй авылында әтиебез белән 50 елга якын гомер кичереп, 2 балага гомер биреп, икебезне дә яратып сөеп үстереп, укытып, зур тормыш юлына чыгардылар. Бүген кадерле безгә 93 яшь тулган булыр иде. Кызганычка каршы, 13 ел элек, 21 декабрь көнне әниебез безне мәңгелеккә ташлап китте. Без аны бик сагынабыз, юксынабыз, искә алмый калган көнебез юк. Кадерле безнең авыр туфрагы, җиңел орыны оҗмахта булсын. Әнием язган шигырьләр һәрчак күңелем түрендә саклана. Бер картлыкта, бер яшьлектә. Нәсиха Исхакова шигыре. Уйнап көлеп күңел ачкан, яшь чаклар узып китте. Мәңгелек сүнмәс дәртне дә йөрәккә салып китте. Күңел һаман яп-яшь әле, уйламагыз карт диеп, һаман көлеп күңел ачып, йөрибез әле биеп. Картлык көне килеп җиткән, без сизми дә калганбыз. Ярый әле яшьлек дәртен сүндерми саклаганбыз. Әнкәем, югалтым шулпаңны. Нәсиха Исхакова шигыре. Төсем итеп тотарсың дип, әнкәем шулпы бирде. Ә мин аны югалтым шул. Ниләр эшләйем инде? Шулпыларың югалтсам да, сүзләрең югалмады. Алар минем йөрәгемдә мәңгегә торып калды. Гайбәт сүзләр сөйли күрмә, зур гынахлы булырсың. Гөрләп янган тамыгының төпләрендә торырсың. Һич кенә дә яратмадым гайбәтченең сүзләрен. Пычак белән кисеп алып ташлар идем телләрен. Кешеләрне рәнҗетмә, каргышлары төшмәсен. Андыйлар бит рәхәт күрми, аңла балам, һәммәсен. Ятимнәргә, гарипләргә ярдәм итәргә тырыш. Эшләгән изгелекләрне чын күңелеңнән булыш. Изгелекләрең күп булса, теләгең кабул булыр. 8 оҗмахның ишеге һәр вакыт ачык торыр. Изге җаннан булсаң иде, шулай сизенә күңел. Син әйткән серле сүзләрне оныту мөмкин түгел. Сиңа атап хәер бирәм һәр атна кичләрендә. Аппак күлмәгеңне киеп керәсең төшләремә. Назлы серле сүзләреңне сагынам, искә алам. Гынахлы җирләрдән түгел, изге юллардан барам. Онытмый сине балаң. Сине мәңгегә сагынып, юксынып, тормыш иптәшең Зөфәр
кызың Сәкимә.